Изгештәрдән башланган иртәбез әкрен генә көнгә ауыша һәм бүген студияның чираттагы қунаклары Лилия Гимаддинова һәм аның уллары. Исәнмесез? Исәнмесез. Исәнмесез. Лилия, балалар белән таныштырып кит әле. Бу инде минем улларым, олысы Ринат һәм кичкенәсе Рамил. Ринат нәрсә белән шөгыльләнә, Лилия? Бүгенге көндә инде ул 1-нче сыйныфны тамамлады. Алда каникуллар. Алда каникуллар, Аллага шөкер, каникуллар җитте. Һәм инде улым кая барасың син? Әйт инде. Әбиемгә, бабамга ял итәргә барам. Һәм лагерьгә инде. Алла ярса. Лагерь һәм әби бабай бу безнең каникулларның аерылгысыз өлеше, атрибутлары. Лилия менә егетләргә карап һәм инде сиңа карап шундый сорау бирәсе килә. Гаиләдә 3 ир-егет булгач, инде гаиләнең менюсы ул бик яхшылап төзеләме, үзенчәлекледер. Һәм шулай ук Йолдыз әнинең дә шулай ук бит әле менюсы контрольдә торырга тиеш. Менә әлеге тандем ничек табыла һәм синең бит әле бик интенсив рәвештә ябыгуың хакында да без беләбез, күрәбез, телеэкраннардан сине күргән сайын матуррак булып чыгасың. Сөйләп кит әле, ничек уңышка ирешәсең? Әлбәттә инде ике улым һәм ирем өйдә булгач инде аларга көн сайын мин ашарга пешерәм. Бу инде көн сайын мин кухняда булам инде. Һәм әлбәттә минем шундый гына бер сырым бар. Аларга кичкә пешергән ашамлыкны мин ашамыйм һәм үземә аны иртәнгә калдырам. Өлешем. Һәм инде күп кенә су эчәм, көненә бер 2 литрга якын су эчәм һәм инде сөт эчемлекләрен эчәргә тырышам күбрәк итеп. Аерым диета дип үзеңә аерым пешергән ризыклар юк диярлегеме? Ну, алай аерып пешерергә кызганычка каршы вакыт җитми. Ике балаларның әйе шулайдыр шул. Менә егетләр турында, иратлар турында сүз чыккач, Лилия сорысы килә. Син иратларда нинди сыйфатларны хөрмәт итәсең һәм чын ират синеңчә нинди булырга тиеш? Әлбәттә инде бу тормышка җитди караш белән караучы булырга тиеш. Хатын кызны, әти-әнисен хөрмәт итәргә тиеш. Балаларын яратырга тиеш инде әлбәттә. Аларга үрнәк булырга тиеш. Син улларыңда әлеге сыйфатларны ничек тәрбиялисең? Инде нәрсәнең ничек булуын аңлатасыңмы бүгенге көннән? Әлбәттә инде гаиләдә алар күреп үсәләр бит инде безнең арашубыз, тормыш иптәшем белән. Һәм инде без алар каршында үзебезне үрнәк булырга тырышабыз, матур сүзләр бер-беребезгә әйтергә, матур итеп эндәшергә. Алар барысында сыман үзләренә күчерәләр алны. Һәм инде без ничек аралашабыз, алар да шулай аралашалар. Шулай булды. Психологиядә әйтәләр бит, бала тәрбияләргә ашыкмагыз, үзегезне тәрбияләгез. Нәкъ шулай булып чыга инде. Менә йолдызларга, иҗат кешеләренә танылган кешеләргә социаль челтәрләрдә еш язалар. Син дә чыгарылма түгелсеңдер, Лилияме? Гадәттә нинди нәрсәләр язалар һәм нинди сораулар бирәләр сиңа социаль челтәрләрдә? Бу инде бик күп итеп җырларым хакында. Аларны яраталар. Аранжировкаларын бик еш сорыйлар инде. Менә интернетка чыкмаган җырларны куярга сорыйлар. Гомумән әйткәндә шундый иҗат турында күбрәк әйе. Һәм дә инде әлбәттә очрашыйк әле дигән сыныслар да чыга, ләкин бу инде игнор гына шулай инде монда мин андай сынысларга җавап бирмим. Тормыш иптәшең күрәдер бит инде әлеге сынысларны һәм ничек карыйсың? Әллә сине яшереп аның тигән халкын тынычсызландырырга тырышмыйсыңмы? Юк, әлбәттә ул бөтенесен дә күрә, бөтенесен дә аңлый. Аның хакында вообще проблем юк. Сездә тулы гармония инде бу хакта. Аллага шөкер. Буш вакытларың һәр гаилә үзенчә уздыра бит инде. Менә сезнең гаиләдә идеал ял көне ул нинди ял? Ул әлбәттә тулы составта берәр шәһәрнең матур почмагына, ул парк була микән, анда фонтаннар микән, шундый бер матур җирдә йөреп, ял итеп, һава сулап. Әлбәттә менә хәзер җәй җитте, бу көннәр еш булсын дип өметтә калам инде. Алла бирсә, урамнарда матур итеп паркларда йөрибез. Лилия, син ничек уйлыйсың? Син кырыс әни микән? Әлбәттә инде ачуланам да мин аларны, мактыйм да мин аларны. Һәрберсе үзенең урынында, әйе. Вакытында карарга кирәк инде. Урынында аны мактап та аласың инде ул балаларны.
ләкин кай вакытта анысы гына җитми, авыр сүз, каты сүз әйтергә дә кирәк. Һәр эшне дә вакытында башкарырга кирәклеген мин дә сезгә искәртәм, хөрмәтле телевизор караучылар, һәм әлеге марафонның хәйрия марафоны булуын тагын бер кат исегезгә төшәм. Әйдә Лилия, без бүген студиябызда инде матур традициягә әйләнгән эшне синең белән дә башкарып китик. 34 кыска номерына БФ НАС сүзе белән башлап курса җибәрергә теләгән суммагызны язып, сез дә SMS юллый аласыз, хөрмәтле дуслар. Бүгенге марафоннан кергән барлык акча һәм спонсорларыбыздан кергән барлык бүләкләр НАС балалар фондына күчереләчәк. Изге эштә бергә булыйк. Лилия, сезнең дә бәлки бүген әйтер сүзләрегез бардыр, рәхим итегез. Әлбәттә, инде бүгенге хәйрия марафонын читтә узмыйча, без дә үзебездән бүләк алып килдек, һәм дә инде балалар фондына шушы уенчыкны тапшырабыз. Бик зур рәхмәт. Бүләк итәрбез бик рәхәтләнеп. Һәм дә инде барлык тамашачыларга әйтәсем килә, әйдәгез бергәләп шушы марафонда катнашыйк, изге эшләр кылыйк, бергә булыйк. Бик зур рәхмәт, Лилия, бүген безнең марафонда катнашуыгыз өчен, бүләгегез өчен. Һәм без дә үз чиратыбызда сезгә бүген марафоныбызның төп партнеры үзебезнең Татарстан китап нәшриятыннан әлеге саллы китапларны сезнең балаларыгызга, сезнең гаиләгезгә тапшырасыбыз килә. Кичләрен рәхәтләнеп, әлеге китапларны бергәләп тигез матур гаиләгездә утырып укырга насыйп булсын сезгә. Ой, рәхмәт бик зур. Барлык спонсорларыбызга рәхмәтебезне җиткереп, әйдәгез марафонны дәвам итик һәм бергәләп мультфильм карыйк.